Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Россия президенты Мамай указында да әйтелә, экологик вазгыять яхшы булсын өчен экологик күзәтчелек тә зур роль уйный. Менә узган елгы нәтиҗәләргә тукталсак иде, былтыр менә бу эш ничек алып барылды? Безнең Татарстанда күпме тикшерү үткәрелде, соңрак теге хокук бозучылар турында мисаллар китереп ансың соңрак әйтерсез, баштан тикшерүләр хакында. Экологик күзәтчелек өлкәсендә иң элек инде без менә ниндидер закон бозу очрагын булдырмый калдырырга тиеш, закон бозу очракларын тотканга караганда. Шуңа күрә безнең узган елдан башлап реформа контроль-надзорный деятельности бар инде, реформалаштыру бу өлкәдә инде. Шуңа күрә без иң элек менә шушы закон бозу очракларын булдырмас өчен табигатьне кулланучылар белән, табигатьтән файдаланучылар белән шундый эшләр алып барабыз, профилактик мероприятиялар үткәрәбез. Узган елга килсәк инде без 3000-гә якын искәртмә генә бирдек. Ягъни ниндидер предприятие ачып җибәрсәләр, ниндидер эш башкарып җибәрәләр икән, аларның инде тиешле дәрәҗәдә документлары булырга тиеш, старту корылмалары булырга тиеш. Без менә шушылар булырга тиешсен дип искәртмә ясап инде аларга шундый киңәшләрне бирәбез. Инде әлбәттә бу иң зур адымнарның берсе менә закон бозу очракларын булдырмас өчен. Инде табигатька зыян килмәгән очракта, мисал өчен ниндидер документы булмый икән предприятиенең шул ук табигатьтән файдалану өчен biz инде кисәтүләр генә бирәбез. Узган ел инде 2000-гә якын шулай ук кисәтү бирелде менә табигать законын бозучылар инде. Әмма ләкин менә шу профилактик чаралар үткәрүгә карамастан, кисәтүләргә генә карамастан да законны бозган очракта тотылучылар да күп. Узган ел безнең 18нче ел нәтиҗәләре буенча 6000-нән артык закон бозу очрагы билгеле булды инде. Аларга 60 миллион сумнан артык штраф салынды. Бүгенге көндә менә 55 миллион штраф инде безнең муниципаль район бюджетына кайтарылды. Инде законны бозучылар штрафларны инде түләп, бу штрафлар муниципаль район бюджетына кайталар. Инде табигатькә менә зыян салып, инде зур зыян китерүчеләргә җинаять эшләре дә кузгатабыз. Безнең инде бу эш актив рәвештә 16нчы елда башланган, инде елдан-ел закон бозу очраклары кимеп бара. Ләкин инде шул бозучыларга карата без тагы да катгыйрак итеп чаралар күрәбез. Мисал өчен, узган 1-2 ел элек кенә 6-7 эш кенә җинаять эше генә кузгатылган булса, быел инде безнең 35 экология өлкәсендә 35 җинаять эше кузгатылды. 18нче ел нәтиҗәләре буенча 35 җинаять эше кузгатылды. Монда инде без мисал өчен су ташлаган очракларда, мисал өчен пычрак суны агызып, монда балык үлгән вакытларда булды инде. Сулыкларны пычраткан очраклар, җиргә су агызып пычрак суларны чистартылмаган предприятиеләр агызган очракта инде. Шулай ук инде киң таралган безнең менә законсыз рәвештә карьерлар казыган өчен дә җинаять эшләре кузгатылды. Шул общий инде 35 эш. Тагын шуны әйтеп үтәргә кирәк, без штраф кына салып түгел, менә бу инде закон бозучылар игътибарына дип әйтерим, штраф салып кына түгел, табигатька килгән зыянны да саныйбыз. Мисал өчен, узган ел 55 миллион штраф алынган булса, 132 миллионнан артык суммага менә предприятиялар, мероприятиялар үткәрде бу инде. Кайдадыр фильтрлар куйдылар, кайдадыр чистарту корылмалар куйдылар, кайдадыр менә карьерларны рекультивация үткәрделәр. Менә шундый чараларда табигать законын бозучылар үткәрәләр инде. Тагын шуны әйтеп үтәс килә, безнең инде киң таралган нарушениялар инде бозулар бу көнкүреш калдыклары өлкәсендә инде сәнәгать калдыклары. Ел сайын инде 2000-гә якын менә шүплек билгеле була безнең республика буенча. Бу инде муниципаль районнарга монда рәхмәт әйтеп үтәбез инде, чөнки без бергә алар белән менә бу шүплекләрне юкка чыгару өстендә эшлибез. Чөнки шүпне чыгаралар, табигать законын бозучылар тиеш булмаган җиргә ташлап калдыралар. Бу күпчелек очракта инде муниципаль район, муниципаль җирлек була инде җирләр. Шуңа күрә закон бозучы билгеле булмагач, муниципаль районнарга расходланып, менә шу шүплекләрне юкка чыгарырга туры килә. 2000-гә якын шүплек бу бик зур күләмдә дип әйтергә. Шулар барсы да ел ахырына юкка чыгарылды инде, чистартылды бу урыннар. Бу санкцияланмаган шүплекләр шунда сүз бар инде. Bu
не санкционированный законсыз шүплектер инде мисалы үшін анда бу шүплек дегеш 2000 дегеш бу бәлки бик зур күләм көз алдына килер, бу зур күләм түгел, чөнки анда ярты машина, бер ат арбасы, 2 шилек, менә шундый русча инде без аны навал дип әйтәбез, 1 кубометрга хәтле инде объемнары инде күләме, менә шундый вак шүплекләрне җыеп, менә шул бөтенесе бергә 2000 шүплек, бу законсыз шүплекләр безнең инде. Законлы рәвештә эшләр өчен инде безнең физик затларда, юридик затларда үзләренең калдыкларын инде полигоннарга чыгарырга тиешләр. Полигоннарның инде лицензия булырга тиеш, алар Росприроднадзорда учетка баскан булырга тиешләр. Шундый законлы полигоннарга гына шүпләр чыгарылырга тиеш. Зур предприятиялар инде аларга сораулар юк дип әйтәм, чөнки зур предприятиялар безнең күпчелеге менә шу лицензиясы булган организациялар белән, предприятиялар белән килешү төзеп, шушы килешү нигезендә шүплекләрне полигоннарга чыгаралар. Безнең бар инде сораулар менә шәхси эшмәкәрләргә, шул ук кибетләр анда вак предприятиялар, аларның инде күпчелеге менә шу проектлар разрабатывать итмиләр, килешүләр төземиләр, шуңа күрә шүплекләр менә шу шүпләр инде басуларда, урман кырларында барлыкка килә. Моның өчен инде без инде махсус отчетлар да бар, алар ел сайын отчет сдавать итәргә тиеш, менә 1 мартка хәтлек тиеш инде отчетларны сдавать итәргә. Кайсы организация үзләренең калдыкларын кая җибәргән, кайсы организациягә сдавать иткән, менә шул ук басуга, урманга эләкмәгән маны шүпләре дип инде. Бу контрольдә алып барыла. Аннары тагын бер безнең направление инде, юнәлеш менә шу күзәтчелек өлкәсендә бу безнең сулыкларыбыз. Чөнки менә бу сулыкларны саклап калу өчен инде 13нче елдан бирле без сулыкларның границасын билгелибез. Ягъни яр буен билгеләп чыгабыз. Билгелибез инде бу картада да билгеле. Моның өчен инде федераль бюджеттан субвенциялар алына, ягъни федераль бюджет моны финанс ягыннан безне тәэмин итә, һәм без елгаларны менә шу границаларын билгелибез. Границалар билгеләгәч, инде без тулысынча менә бу водный кодексның таләпләренә туры китерә торган итеп, менә шу табигатьне файдаланучылардан да таләп итә алабыз. Мисал өчен 6нчы статья буенча водный кодексның инде 20 метр су буенда буш булырга тиеш, анда төзелешләр алып барырга тиеш, кыймалар, өйләр булырга тиеш. Менә шушы эш башкарылган аркасында безнең соңгы 3 елда гына да бер 700ләп шундый закон бозу очрагы билгеле булды. Алар инде барсы да юкка чыгарылды, инде кайберләр белән суд эшләре алып барыла. 18нче ел буенча алсак, гомумән сулыкларга ташлаган пычрак матдәләр, шүплекләр барлыкка килү, шушы кыймалар, өйләр барлыкка килүне алсак, гомумән 1300ләп закон бозу очрагы билгеле булды инде бу сулыкларга зыян китерү буенча дип әйтәм инде. Сез табигатьне саклау прокуратурасы белән бергә хезмәттәшлек итәсезме? Әлбәттә, без инде безнең 2 прокуратура республика буенча бу Казанская предохранный и Татарский предохранный прокуратуралар. Без алар белән тыгыз элемтәдә эшлибез, чөнки алар белән инде мисал өчен шундый очраклар була. Закон бозу очрагы билгеле предприятиедә. Алар анда инде табигатька зыян китерә, ләкин без анда кера алмыйбыз. Андый очракта без прокуратура безгә ярдәмгә килә. Аларның андый мөмкинчелекләре бар. Һәм инде зур күләмдә табигатька зыянны китермичә, булдырмый калдыру мөмкинлеге була инде. Әлбәттә, алар инде безнең өстән контрольдә да торалар, чөнки һәр күзәтчелек өлкәсендә дә өстеннән дә күзәтү эшләре алып баралар. Шуңа күрә без алар белән тыгыз элемтәдә менә гражданнарны шулай ук бергә кабул итәбез, республика районнары буенча. Алар белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Менә бу намуссыз эшләүче предприятиеләргә берничә мисал китерә аласызмы? Соңгы мисаллар җәзага тартылганнар. Инде менә җинаять өчен кузгатылганны алсак, без инде узган ел башыннан инде безнең Норлат районы буенча шактый мөрәҗәгатьләр күбәйеп, менә сөтле елгалар ага дип, елгага сөтле сулар ага дип. Без моны инде үзебезнең махсус оборудованиелар, менә фотоловушкалар бар безнең, кайда постоянно даими рәвештә инде закон бозу очраклары билгеле була, без шунда фотоловушкалар куябыз. Менә шу Норлат районы буенча да фотоловушка ярдәмендә без шәхси эшмәкәр үзенең сөт эшкәрткәннән соң калган пычрак сулар менә именно су буена суга ыргыта торган булган.
Biz mында инде табигатка килгән зыянны санадык 4,8 миллион һәм инде җинаять эше кузгатылды. Менә әле аннары безнең 18 ел ахырында гына Техснаб дигән Әлмәт районында җирлектә инде әлеге вакытта закон бозучыларны ачыклау эшләре алып барыла, чөнки анда бер организация, аннары икенчесенә договор буенча бирелгән. Монда законсыз рәвештә көнкүреш калдыкларын, сәнәгать калдыкларын күмеп куйганнар инде. Монда да җинаять эше кузгатылды инде. Шулай ук су ташлау очрагы буенча безнең инде берничә ел дәвамында менә Теплострой Питрәч районы буенча организация белән эш алып барыла. Бүгенге көндә инде бу эшләрнең без салган штрафларның җинаять эшләренең нәтиҗәсе дә бар. Мисал өчен инде бүгенге көндә Теплострой организациясе Питрәч районы инде акчалар планлаштырып, менә бу чистарту корылмаларын яңадан реконструкция эшләрен алып бару өстендә эшли. Мисал өчен Биектауның коммунальный сети, Куркашинский коммунальный сети организациялары инде үзләренең шушы закон бозучылыкларын билгеле булгач, аларның ташлана торган суларның пычрак матдәләре тиеш дәрәҗәдә микъдардан күбрәк икәне ачыклангач, алар инде план төзеп, менә узган елда инде шундый мероприятиялар үткәрделәр, чистарту корылмалары реконструкцияләделәр, кайдадыр. Гомумән яңа чистарту корылмалары куйдылар, һәм инде әйләнә-тирә мөхиткә килгән зыян шулай ук кимеде. Карьерлар буенча алсак инде менә бер ачык мисал, зур күләмдә булмаганда да урланган ком турында әйтәм инде мин карьер дип. Ком, ПГС, инде бу безнең кызыл балчыкны контроль безнең өстә. Мисал өчен Чистай районында әйләнә-тирә мөхиткә, ягъни 30 меңлек ком урлаган өчен физик затка җинаять эше кузгатылды. Бүгенге көндә бу эшләр барысы да судта, суд карый инде. Безнең инде Кайбыш районында быел 3 җинаять эше кузгатылды менә законсыз рәвештә ком урлаган өчен. Казан шәһәрендә шулай ук билгесез затларга инде җинаять эшләре кузгатылды. Менә бу сулыклар пешерәләр дип бит инде, предприятиеләрдән чыккан пешерак аркасында. Менә бу нәрсәгә бәйле беренче чиратта чистарту корылмалары инде тузган, таушалганмы? Көпчелек районнарда менә күпчелек предприятиеларда чистарту корылмалары инде алар 80-90 елларда салынган, алар бар, чистарту корылмасыз ташыйлар суларны дип әйтеп булмый, алар бар бөтен районда да. Ләкин инде алар хәзерге заман таләпләренә туры килми. Шулай ук инде моннан берничә еллык нормативлар үзгәрде. Бүгенге көндә закон буенча елгадан алына торган суга караганда ташлана торган су чистарак булырга тиеш. Хәтта шундый таләпләр бар закон буенча. Шуңа күрә чистарту корылмалары идеаль рәвештә эшләргә тиеш. Алар шуңа күрә инде менә бу иске корылмалар современный хәзерге таләпләргә туры китерә торган технологиялар белән эшләнергә тиеш. Менә шуңа күрә инде бу шундый очраклар билгеле була. Шуны әйтергә кирәк, менә күпчелек предприятиялар моны барсын да аңлыйлар, моның өстендә зур эш башкарылалар. Соңгы менә 18 ел нәтиҗәсе буенча алсак, предприятиялар гына 5 миллиардтан артык акча керткәннәр менә шу технологияларны яңадан реконструкциялау яки яңа технологиялар кертү буенча. Бу партик экология өлкәсендә чистарту корылмалары өчен 5 миллиардтан артык акча кертелгән инде. Ягъни бөтенесе дә алар моны аңлыйлар, шул эшләр башкарыла. Инде районнарга килгәндә безнең менә закон водоснабжение программасы, водоотведение программасы бар республиканский. Монда да инде шактый зур күләмдә акчалар бүленеп бирелә. Бүгенге көндә ел сайын 15-20 районда 15-20 чистарту корылмасы реконструкцияләнеп килә. Ягъни бу юнәлештә күп эш алып барыла, ләкин әле тагы да эшлисе эшләр күп әле менә. Быел тагын менә күзәтчелек өлкәсендә нинди чаралар көтелә, нинди планнарыгыз бар, нинди проектлар, нинди технологиялар кулланачаксыз? Быел безнең инде технологияларга килгәндә безнең республика министрлыгы менә күрше регионнардан безгә хәтта тәҗрибә алырга киләләр. Безнең бүгенге көндә техникада, инспекторларда төрле оборудованиялар, квадрокоптерлар, фотоловушкалар, спутниковый оборудованиялар даими рәвештә безнең инде
республика җитәкчелеге менә безгә даими рәвештә облетлар ясарга шулай мөмкинчелекләр бирә инде. Шуңа күрә без бар яктан да күзәтчелекне шулай ук быел да алып барачакбыз. Инде техник базаны ныгытып барабыз. Менә узган ел әле ел ахырына гына без 5 күчмә лаборатория тагын алдык. Яңа лаборатория. Ягъни бездә инде күзәтчелек, бу инспекторлар инде һәм инде әлбәттә һава атмосфераны инде һаваны да, сулыкларын да, җирне да инде даими рәвештә анализлар алып, контролировать итеп барабыз инде. Яхшы, менә бу хәзер шуп җыю турында да беренче сүз әйтсәгез иде, авылларда шуп җыю ничегрәк оештырылган? Шуп җыюга килгәндә без инде берничә, 1-2 елдыр менә шундый районнар бар, менә бу яңа система кергәнче инде үзләрендә шуп җыюны оештырганнар иде. Инде моңа халык та әкренләп ияләнеп килә. Чөнки кайсыдыр, мисал өчен шул ук Әлмәт районы, Баулы районнарын үрнәк итеп куярга була. Аларда инде махсус контейнерлар да булдырылды. Шул ук торговый центрларда, зур объектларда, социаль объектларда анда батарейкалар өчен аерым контейнерлар, ртутный лампалар өчен аерым контейнерлар, урамнарда пластик шешәләр өчен инде һәр сельский поселениеда куйган очраклар бар инде. Шуңа күрә инде моңа районнар инде әкренләп кирип килде. Мисал өчен шул ук Мөслим районында инде 98% шуп җыю оештырылган иде. Шуңа күрә бу эш һәр районда да башкарылып килә инде. Каядыр просто каядыр тулысынча оештырылган, кайсыдыр районда анда оештырылып килә. Оештырылмаган очракта авыл халкы кая ташлый аласыз? Оештырылмаган очракта безнең моңарча инде менә бу система кергәнче дип әйтәйек инде. Монда бит без күзәтчелек органы буларак бер авылга да, бер җирлеккә дә все сездән җыя башларга авыл шүплекләрен бетерелә дип әйтелмәде. Чөнки безнең авыл шүплекләре бар иде. Шуңа күрә әле оештырылып бетмәгән районнар, авыллар шушы авыл шүплекләренә шүпләрне чыгарып тордылар инде. Шулай ук полигоннарга. Монда бернинди авырлыгы булмады. Инде менә хәзер җыя башлаган, күпчелек башта авыр кергән булса да, авыллар, җирлекләр, халык та үзе моннан наоборот канәгать була башлады. Чөнки шүбен килеп алып китә кешенең. Менә нәтиҗәсе шул инде. Нәтиҗәдә без менә без инде облет ясыйбыз бит инде. Шуны әйтергә кирәк. Шуп җыештыру оештырылган районнарда, шуп җыю оештырылган районнарда инде узган еллар буенча әйтәм инде, аннан алдагы елларда хәтта инде шүплекләр дә юк. Шул ук авыл шүплекләре дә бетерелгән иде. Һәм менә бу авракларда, басуларда, су буйларында, урман кырларында шүплекләр юк иде. Чөнки һәр өйдән килеп алып китәләр. Бу оештырылган. Менә ул районнарда андый шүплекләр ачыкланмады. Кайбер районнарда ачыкланды. Юк, ачыкланды ник менә бу 2000-гә якын шүплек демиш инде андый очраклар. Бу инде ул зур шүплекләр күпчелеге менә сәнәгать предприятиеләре, зур шәһәрләрдә кеше күп торган җирдә була инде. Ачыклана инде. Мондый авыл хуҗалыгы районында безнең шүплекләр буенча бернинди вопрос юк. Тәртипләп җыеп, чистартып киләләр инде. Менә шуп яндыралар, бакчаларда шуп яндыралар. Яндырга ярыймы? Ничек апарган? Закон буенча инде шуп яндыру махсус установкаларда, махсус технологиясы булмаган чиракта менә булай иттереп бакчада, анда су буенда яки каядыр шуп яндыру тыела. Бу бит инде иң беренче чиракта дип әйтергә мин пожарный куркынычсызлыгы ягыннан да инде без монда МЧС белән берлектә эшлибез. Менә урман кырында яндырган чираклар очраган булды инде шүплекләрдә. Монда урман хуҗалыгы министрлыгы белән элемтәдә торабыз инде, чөнки бу бит иң беренчедән пожар куркынычсызлыгы. Һәм инде менә шундый в общем закон буенча шүпне булай яндыру ярамый. Махсус корылмаларда гына. Һәм менә хәзер экология илкүләм проекты турында сүз бара бит инде. Илкүләм проектлар тормышка ашырыла инде. Экология проекты буенча Татарстанга менә күп акча бүлеп бирелгән. Һәм ул нинди проектларга сарыф ителәчәк? Гомумән Татарстан бу проектта ничек катнаша? Менә без күзәтчелек дибез бит инде, күзәтәбез, штраф салабыз, кисәтәбез. Ләкин шул ук вакытта шушы законны бузучыга икенче инструмент буларак без инде
түрлі федераль программаларда катнашырга мөмкинлек бирәбез. Шул ук районнарга, предприятиеларга, аларга юлын күрсәтәбез, ничек итеп федераль бюджеттан, республика бюджетыннан, шул ук местный бюджеттан ничек итеп каян акча алып, чистарту корылмалары эшләргә булганын инде. Һәм инде менә иң зур илкүләм экология илкүләм проекты бит инде ул үзенә 11 федераль проектны ала. Бу инде чиста һава, чиста су, иделне сауыктыру, анда чиста ил, урманнарны саклау, уникаль сулыклар кебек шундый 11 федераль программаны үз иченә ала. Монда инде 24-нче елга хәтле каралган бу әлеге проект инде 24-нче елга бөтен Россия күләмендә 4 триллион сум күләмендә акча бүленеп бирәчәк инде. Иң актуаль юнәлешләр инде менә шу 11 федераль проектның экология проектындагы программасындагы бу инде чиста су программасы, иделне сауыктыру, чиста һава һәм каты көнкүреш калдыкларын белән эш итү юнәлеше инде. Безнең республикага килгәндә без монда иң беренчеләрдән булып Россия күләмендә пилотный регион булдык. Иң беренче үзебезнең республика программасын төзедек, үзебезнең тәкъдимнәрне инде Россия күләменә шулай ук җибәрдек. Бүгенге көндә менә кайсы проектлар тәэмин ителә, нинди акчалар бүленә дигән көндә бүген буенча менә 3 елга 21 елга кадәр безнең 4,7 миллиард сум күләмендә Татарстанга биреләчәк инде билгеле. Бу иң элек инде иделне сауыктыру программасы 21 елга хәтле 4,2 миллиард сум күләмендә акча бүленеп бирәчәк. Бу иделне сауыктыру программасында менә баштарак әйтеп киткән шул ук 16 чистарту корылмалары ясау инде. Бу инде безнең Зеленодольский район, шул ук Минзәлә районында, Елабуга районында, Чаллыда, Казанда менә шу предприятиеларны, ягъни сулыкларыбызга иң зур зыян китерүче предприятиелар менә шу спискка керде. Без тәкъдим иттек инде республика федераль үзәккә менә 16сына 4,2 миллиард күләмендә акча бүленеп биреләчәк. Шулай ук урманнарны саклау проекты инде монда 271,5 миллион һәм шулай ук инде чиста су федераль программасы да 220 миллионнан артык акча бүленеп биреләчәк. Шулай ук без инде үзебезнең тәкъдимнәрне хәзерге вакытта федераль үзәктә әле карала. Менә бу уникаль сулыкларны саклау буенча инде юнәлешкә дә тәкъдимнәрне бирдек инде. 15 су буенча, су объекты буенча бирдек без республика буенча. Бүгенге көндә менә бу бөтен программада акча, федераль акча безнең республикага кайтарыр өчен һәр проект буенча проектно-сметный документация булырга тиеш. Ягъни экспертиза үткән, тиешенче дәрәҗә шутланып эшләнелгән проектлар булырга тиеш. Менә шу 15 сулыкның без тәкъдим иткән бүгенге көндә 3се буенча инде проектлар билгеле. Мисал өчен ул Алексеевск районындагы Биләр шәһәрен, Биләр елгасы, шулай ук Арча шәһәренең Казан су елгасы анда икенче этап инде менә шу объектлар инде тәкъдим ителде. Шулай ук бүгенге көндә әле карала чиста ил юнәлеше буенча да федераль проект. Бу да мөһим юнәлеш дип әйтер идем, чөнки монда без тәкъдим иттек менә 1,3 миллиард сум күләмендә проект. Бу 4 шүплек безнең. Бу инде шүплекләрнең анда программада шулай ук таләбе бар иде. Ул торак пунктларга якын булу. Менә шундый 4 шүплек бу безнең Казан шәһәрендә, Минзәлә районында, Тукай районында һәм шулай ук менә Түбән Кама шәһәрендәге Прости авылындагы шүплек инде. Менә шу 4 шүплек һәм шулай ук 4,6 миллиард күләмендә инде 3 электән килгән менә тупланган экологик зыян тупланган объектлар инде. Менә булар инде безнең Казан шәһәрендәге, Бөгелмә шәһәрендә һәм шулай ук Менделеев шәһәрендәге менә Яңа Какшан авылындагы сәнәгать калдыклары полигоны инде. Шушы 3 объект шулай ук безнең тарафтан федераль программага тәкъдим ителде инде. Тагын шуны әйтеп үтәм, бу республикага хәзер билгеле булган суммада инде бөтен Россия буенча сумманың 4%-тан артыгын тәшкил итә. Бу зур сумма дип әйтергә кирәк. Әгәр дә инде бөтен регионнарга бүлеп алсак, бүгенге көндә менә шу безнең тәкъдимнәрне
келесі 24 елға хәтле керту буенча инде хәзерге вакытта эш алып барыла федераль үзәк белән. Менә Иделнең чистарту савыктыру дидегезендә, менә шул хакта бераз тулырак. Күпмегә сузылачак бу эш? Кемнәр катнашачак? Ничек алып барылачак? Әлегә безнең менә 4,2 миллиард 21 елга хәтле бирелә инде ул. Монда инде әйтеп үткәнемчә 16 предприятие республикабызның төрле районнарында монда инде бүгенге көндә бу юнәлештә 3 ведомство эшли дип әйтәм. Экология министрлыгы, Росприроднадзор, Татарстан Республикасы буенча идарәсендә Росприроднадзор һәм инде безнең төзелеш һәм архитектура министрлыгы. Мондагы төп максат инде гомумән бу экология илкүләм проектының үзенең максатлары бар, тиешле бурычлары бар, ягъни ул программа эшләнеп бетерелгәч, да мисал өчен Иделне сауыктыру программасы буенча Идел елгасына ташлана торган чирак матдәләрнең күләме масса санында 30%-ка кимәргә тиеш, ягъни 3 тапкырга. Менә шундый максатлар тора инде. Һәм без бөтенебез берлектә предприятиелар белән берлектә, әлбәттә, аларда кушылырга тиеш, шуны эшләргә тиеш. Гомумән алганда без инде бу программага 42 объектны җибәргән идек. Шуңа күрә һәр әкренләп алары буенча да проектно-сметный документацияны эшләп киләләр. Һәм инде бу проектно-сметный документация әзер булган саен без федераль үзәк белән эшне алып барачакбыз. Башка сулыклар менә Камылятка кебек зур елгаларда ничегрәк безнең хәлләр? Башка сулыклар безнең республика буенча информация әйтәм инде 36 меңләп сулыклар бар. Менә күлләр, елгалар анда алсак 36 мең штугалар. Шуңа күпчелегендә инде зыян предприятиялар якын булган шундый сулыкларда без үзебез мониторинг алып барабыз. Ягъни безнең белгиле бер нокталар бар, biz анда анализлар алып инде соның чисталыгын текшереп торабыз. Әгәр дә инде тиеш нормадан ПДКдан предельно допустимый концентрация дип әйтәбез инде югары булганда без монда инде тикшерү эшләре алып барабыз. Инде предприятие ташларга мөмкин. Өстәрәк урнашкан предприятиеларны тикшерәбез. Ягъни даими рәвештә шундый контроль алып барабыз. Бүтән ел сулыкларга килгәндә инде тагын Идел елгасыннан кала дип әйтәм инде. Безнең бит экология проекты гына түгел, гомумән ел саен республика федераль бюджеттан белән сулыкларны чистарту буенча, мисал өчен 18 ел буенча 50 миллион сум күләмендә акча җәлеп ителде инде. Республикадан 18 елда шулай 300 миллионнан артык акча бирелде менә шу проектларга инде. Һәм инде муниципаль бюджетлардан менә 274 миллион сум күләмендә шушы сулыкларны чистарту, экологик мероприятиялар үткәрү буенча инде предохранный мероприятияларга шулай акчалар бүленеп бирелә. Гомуми күләме менә 5 миллионга якын предприятиялар дип әйттем мин. Гомуми күләме 6 миллиард. 6 миллиардтан артык ел саен финанс чыгымнар бирелә инде, финанс акча бирелә менә шу предохранный мероприятиялар үткәрү өчен. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.